Сәлем достар, сіз Шаян ТВ телеканалында түйме тапшыруын қорисыз. Яхшы кәйф, музыкаль эрудиция һәм түймәгә тиз басу безнең тапшыруыбызда җиңәргә булыша. Мин Рүзәл Әхмәдиев, әйдәгез башлыйк. Гадәттә безнең тапшыруга җырчылар, блогерлар, юмористлар килә, ләкин инде бу очракта әлеге махсус тапшыру дип әйтергә мөмкин. Инструменталистлар үзләренең бармаклары белән, куллары белән тылсымлы музыка тудыручылар. Әйдәгез, менә хәзер командалар белән дә танышыйк. Татарстанның иң яхшы скрипачкаларының берсе дип курыкмыйча әйтә алам. Галескар Камал исемендәге театр оркестрының катнашучысы, җырлый әле дигән тапшыруыбызның хезмәткәре һәм инде Муса Җәлил премиясе лауреаты. Хәзер санап китсәк, бик озакка китә, кыскача Дина Закирова. Аның янәшәсендә халык җырларын, татар халык җырларын аеруча яратып башкаручы Сәид Галиуллин. Сәлем. Инде икенче командага игътибар итсәк, без монда виртуоз музыкант, искиткеч талантлы, сәләтле шәхес Салават Фәтхетдиновның шәхси үзенең баянчысы Илфат Шаихов бүген бездә кунакта һәм инде аның янәшәсендә аңа бүген ярдәмгә тапшыруыбызда гына түгел, тормышта да кызы Әминә ярдәм итәчәк. Әминә бик матур фортепианода уйный диделәр. Әле Алла теләсә зур музыкант та булып җитлегер дип ышанып калабыз. Афәрин, сәламнәр сезгә. Хәерле көннәр. Димәк, дуслар, гадәттәгечә безнең беренче тур сүзсез җыр дип атала. Хәзер безнең командаларга экрандагы рәсемнәргә карап җырны белергә тиеш булачаклар. Бу мультфильм персонажы беләсезме сез, юкмы? Симпсон. Әйе, аның исеме? Гомер. Гомер, әйе. Әйе, бер рәсем, бер сүз. Буда димәк, Аха. Син гомер агышларым күңел. Син гомер агышларым. Менә бу состав поезд, әйме, ул ага гына түгел, ул үтә, менә үтә. Гомерләр. томырылып, нитеп, шул җырды гылмары. Ничек? Там. Гомер, нидер сорау сүзе. Гомер бу сорау җөмлә. Гомер ничектер үтә. Син. Аха. Һәм син Уфтанма җырды ул. Гомер үтәдәк. гомер үтә дә китә. Аннары Сез бик якын, әйе, сез бик якын. Башкаручысы ягыннан гына да бик якын. Салават Фәтхетдинов. Аха. Җыры. Монда бит Уфтанма җырды түгел, әйме. Мин белдем. поезд килә. Аха. Гомерем шулай узармы? Гөл сине генә Салкын чәй. көтеп. Әйе, салкын чәй җыры. Монда инде уйнап биргән булыр иде Илфат абый. Менә скрипкасыз әллә ничек икән. Без сезгә скрипка тутырсак, сез җиңелрәк беләчәксезме? Әлбәттә. Кем ничек уйлый, кем ничек күнеккән? Җавап кабул һәм дөрес җавапны әйдәгез ишетик әле. Ялгыз чынаяк, чәем суырып беткән. Ялгыз чәйнең тәме юк, эчемдә Сүзләрен беләсеңме? гомерем шулай узармы гел, сине генә көтеп. Ялгызым өстәл янымда сунган җилләр. Илфат абыйның бармаклары селкенә әлеге җыр яңгыраганда. Шул бармаклардан селкенә. Әйе. Әйдәгез икенче композицияны белеп карыйк, игътибар экранга. Әминә, нәрсәләр күрәбез? Мин беләм. Ну, Белсәгез, монда басырга мөмкин, әйе. Монда дуслары юк. Әйме? Юк. Мин Казанда сине эзләп таптым. Мин Казанда бәхет юрадым. Бергә үтик Казан урамнарын.
Венера Хатовна Ганиева. Ганиева репертуарынан минем иң яраткан җырларымның берсе. Шулаймыны, әнәрсә өчен шул хәтле. Менә Казанда үз ярымны эзләп тапканга инде. Шуңадыр инде. Әйдәгез, дөрес җавапны ишетик. Сине эзләп таптым. Афарин. Афарин. Әйдәгез, кемдер алкышларга тиеш бит инде. Афарин сезгә. Фурсаттан файдаланып, үземнең яраткан иремә сәламнәрымны җиткерәм. Әйдәгез. Так, сөп. Әйдәгез. Шулай тизмени? Әйдәгез. Гармон балый гale дуслар. Гармон уяты гale. Яшьтәге киемнәрне кабат уяты гale. Бик туры килә. Әлене гормонда бит. Кредит алый гale. Кредит алый гale. Ансы инде бик авыр чакларда булса гына. Түләр булса гына. Инде җавап кабул ителде. Дөрес. Бер сүзсез килешәбез. Игътибар тыңлыйбыз. Дөрес җавапны. Афарин. Исәп 2-ге 1. Шундый җыр. Шундый үлмәс җырларның берсе. Яшь чактагы киемнәрне кабат уяты гәлә. Әлеге турның ахырында исәп 2-ге 1. Безнең әле тагын алда 2 турыбыз. Шуңа күрә алга 2нче турга. Икенче турыбыз арттан алга дип атала. Хәзер без мәшһүр җырларны әйләндереп, безнең арттан алга инде, ягъни безнең командаларыбызга тыңлатачакбыз. Шулай итеп, безнең белән сез дә тамашачылар уйный аласыз. Ләкин инде безнең бу очракта командалар гына тимәгә басала. Белүгә тимәгә басасыз, дөрес җавапны бирәсез. Сезгә бер кичкенә генә ярдәм итәм. Бүтән җырлар да кием белән бәйле. Киемнәр белән бәйле. Яки ниндер элементлар белән, аксессуарлар белән бәйле булырга мөмкин. Инде хатын-кызларга да аңлашылсан өчен әйтәм. Әйдәгез беренчесен тыңлап карыйк. Кызлар киеме турында сүз бара? Кызлар киеме турында сүз бара? Әмма әлеге җырда кием генә түгел, аның төсе бик тә мөһим. Әлеге киемнең. Әйтеп карыйм инде. Зәңгәр күлмәк. Зәңгәр күлмәк дип белесез. Зәңгәр күлмәгеңне киясең дә. Яшел тугайларга шул дип белесез. Монда белесезме, җырлар барсы да мәгълүм аларның, әйбәт. Без аларны әйбәт беләбез. Айрыкча Сәйд инде әйбәт белә ул җырларны. Монда бу җырларны бик күп кеше башкара. Ләкин инде без бит инде бөтенесен бергә кушып уйната алмыйбыз, шуңа күрә берсен сайлыйбыз да уйнатабыз. Инде бәлки сезнең хәтерегездә башка кешенең башкаруында истәп алгандыр. Гадәттә бу җырны бит ир кеше башкара, монда хатын-кызлар ишетү. Шул җыр микән дип шуңа шикләндем. Яхшы, ярар, әйдәгез тикшереп карыйк, без моның өчен бик җиңел тыңлап кына карый алабыз. Бу Австралия татарлары түгел. Бу алсу тавышына охшаган. Инди телдә җырлый. Асылы кырышаган, Алсу үзенең телендә җырлый. Татарча җырларга тырыша. Шуның өчен аңа афарин. Исәп 1-0. Әлеге турыбызда икенче нәрсә өчен җиңгән өчен гафу үтенделәр. Икенче бирембез дә шулай ук кием белән бәйле. Әйдәгез тыңлыйбыз. Шаянрак җыр
Çobarda жүрсің. Aha. Бос қызың дейді, менен нәрселер әйтесінің құлағына айтты да. Бос қызым әпипе дейді. Бос қызым әпипе. Бик яқын. Бос қызым әпипе. Бұл да шындай шаян жер. Неге мен еще шоттым аны Анда бейейде десәдер. Бұл аяқ киімбілі бейлі жүрмі? аяғына сандали түгіл дейма, ешкім дейма. Шуңарға шоттығыз. Әсіз бетел фотабой жырны киргеде ойнай аласыз бітінде? Жоқ. Кириге ойнап қараған жоқ. Меніңше сіз ешшексіздігі киргеде ойнай аласыз. Баяны алыштырып ойнап қараған ба? Олайса екінші жыр шыға бейт. Олай бит композиторлар кей яза, біз ойнам. Мүмкін бит ойнарға, мүмкін. Әннеге аяғында сандали. Әміне айтты бұға, еме? Әпипе дейді мұ? Бас қызым дейді. Бас қызым әпипе. Биг ұқшаған, биг яқын жырлар. Әйдегіз дірі жауабыны тыңлы кәлі. Әйе? Исәр, сандали түгіл тима, ешкім әдің тима. Әфәрин исәр бірге бірім. Рахмет. Тыңлайбыз, үшінші берім. Бұдан қотын қыз кие тұрған аксессуар деп айтеген әйме, киімік түгел. Қалпақ тұрында. Қалпақ жырына ұқшамаған. Біраз жыр язады. Оны ғылмен универсаль аксессуар, әйе? Алқа турында түгіл ма, алтын алқа? Алтын алқа, yok. Оны ғылмен ябыналарда, киелерде, бейлилерде. Шәлбейләдім. Сізде? Шәлбейләдім. Шәлбейләдім? Еді. Шәлбейләдім. Шәлім түгел. Гәрәк түгел, шәлім түгел. Бұлар қызлары жырлы. Бұл очырақта, ема? Әйе, шылай деп қойды. Яқшы ярар. Күліпкіға басасың. Ну, фотабый әзгіні дұрыс айтты, анар енді біздігі алар... Әйді, илфат етсін әлі. Шәлбейләдім. Шәлбейләдім, сізден бірінші яңғырады. Сіз басқан едіңіз? Башта олды. Басқан едіңіз, демек шәлбейләдім. Қабыл еттік сізден, жауапны дұрыс болса тыңлайбыз. Кім жырлағанын? Бұл бары қызға да білгілі. Менің достарым, Бұлғар қызлары башқаруында. Бұлғар қызлары башқаруында. Әфәрин, Ильфат абый бір юлы да білдігіз, ләкінен әзгіне Ильфат абыйлар командасы. Аны бөлшіп бұлмаймыз ол балыны? Бұлар келесі мәселе, алар білсе. Міне екінші келесі берімбіз, әйдәгіз тыңлайбыз. Nasıl şengindire gindi? Айдар Файз Рахмановның шалымлары ишетілер. Әйе. Дұрысым. Басылмады? Қолфақ. Қолфағының қағылған шағы. Тағылған шағы. Жауап қабыл.
Дұрыс жауап болса, айдағыз ешіттіргелім. Кім шыр? Демек, дұрыс, есеп ішке бір. Біздің тағын бір беріміз қалды. Әлігі тұрымызда айдағыз аны тыңлаймыз. Шабата, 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 тулайық, Ой, жаным, әлі нәрсе. Неге бұйық? Әйді берге, әйді бірге берге. Неге елғыз ерге? Жетме, инструмент жетме, ойнап Жетмей сәтерге. шу. Әйдегіз, біз сізге алып келеміз. Әйді бірге, сіңге елғыз ерге. Әйді бірге, неге елғыз ерге. Вау, әфәрин. Менә сезгә бер яңалык. Менә сезгә бер яңалык. Моннан соң Шәп. музыкаль инструментсыз кертмәгез студияга. Гомумән без айрым бер тур оештырачакбыз. Алайбыз. Динә Закирова белән Илфат абый монда утырачак һәм инде җырны аларның башкаруында белергә кирәк. Угадай мелодия итеп. Шәп юк. Инде сезнең рәхәтләнеп сыздырып көйләрегезне ишеткәч, гомум исәптә ынтылып китте. Гомумән әлеге турда ялгышмасам 3-2 булды. Үшінші соңғы тур улда булса аңла мине дип атала. Хәзер инде без командаларның бер-берсен ничек аңлаганын тикшерәчәкбез. Димәк, аның кагыйдәсе булайрак. Безнең команданың өлкәнрәк агзасы экранга аркасы белән утыра, ә инде балалар аларга рәхәтләнеп экранда барлыкка килгән җыр исемнәрен аңлатырга тиеш булалар. Барысы да шулай җиңел генә булыр иде, ләкин колакчыннарда бик каты гына, ритмлы, сез яратмаган музыкалар уйнап торачак. Фат абый Абубакиров Мин бер нәрсә ишетмим сине. көйләре анда яңгырый башлады. Әзер булсагыз, киттек. Зәке. Кышкырга ярый, Шәй. кышкырга ярый. Юк, зәке. Кышкыр, ишетмим. Зәке. Зәки. Өмме Гөлсем. Әмма Гөлсем. Борчак, Юк. Әмма Гөлсем. Муслим, Юк. Әмма Гөлсем. Байтрыбай, Мә. Өмө Гөлсем, Әйе. Әйе. Ай жаны, вай жаны. Ой жанай, вай жанай. Арча, Юк. Ой жанай. Вай жанай. Айттагын. Ой жанай. Ак жаны, Вай жанай. ай жаны, бай жаны. Әйе. Дальше. Тала. Тала. Әйе. Жәмилә. Жәмилә шундыймы? Жәмилә. Бер танышы бар бугай. Бике, нәрсә бике. Юк. Жәмилә. Дальше. Алга. Вакыт бетте инде, әйе, вакыт бетте. Әфәрин. Нәрсә диде ул? Әфәрин, 3 дөрес җавап. Жәмилә. Бу бик әйбәт. Шундый була мин. Жәмилә Мин шундый. белгән Жәмилә мондай. Әйе, Илфат абый, хәзер сез колакчыннарны кия аласыз. Шулай 1 минут вакытыгыз булачак. Әминә, ничек? Сез бит инде сезнең гаилә булгач, бер-берегезне әйбәт аңлыйсыздыр дип уйлыйм. Әминә, әзер булсаң, музыканы җибәрдек. 1 минут китте вакыт. Матур булсын. Матур булсын. Кышкыр. Матур булсын. Бәхетле бул. Нет. Якын. Матур булсын. Умырзая. Умурзая. Мәтрүшкә. Умурзая. Якын. Умурзая. Умырзая. Ага. Әпипе. Әпипә. Ого. Ага. Ай булбулым. Ай булбул. Ай был мылым. Ой былбылым. Да. Нишексіз. Ага. Ай жаны. Ай жаны, вай жаны. Ай жаны, вай жаны. Күрсәт.
Акъяулык. Айжаны, Байжаны. Айжаным, вайжаным. Да. Вакыт тамам. Вакыт. Булды. Оқшат музыка бар Әфәрин. орында. Мұны тыңдасы келемін, шәп музыка бар. Сіз искиткеш аңлайсыз бір ике әйтуде, менә бит баланың инде ирненнән аңлап була. Шулай бит теге кичкенә бу вакытта баланың теле ачылган вакытта аны әти-әнисе генә аңлый, әле башкалар аңлап җиткерми, әти-әнисе баланың нәрсә әйтергә теләгәнен аңлый. Менә бит инде безнең турларыбыз, сынауларыбыз тамам шуның белән. Ләкин берничә мизгелдән без гомуми исәпне дә һәм җиңүчене дә әйтәчәкбез. Тапшыруыбыз ахырына якынлашты һәм инде җиңүчене дә әйтергә вакыт, ләкин инде аның алдыннан әзрәк кенә майлап куйык. Сезгә Чаян ТВ-дан кичкенә генә истәлекле бүләкләр, инде җиңүчегә килгәндә бүген исәп 8-ге 7, ләкин кем хисабына дип сорасагыз, ул да булса бүген гаилә җиңде. Илфат абый, Әминә 8 балл, инде Динә, Сәид 7 балл. Әз генә җитмәде. Һәм без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Сезне дә тәбрик итәбез. Яңа команда барлыкка килде. Бәлки әле бергәләп аккомпанимировать итәрсез Сәидкә. Сәид бик матур җырлый. Илфат абый, без сезнең көйләрегез, сезнең чыгарган көйләрегез безнең инде йөрәктә, аларны аннан бер нәрсә дә чыгарып булмаячак. Шулай итеп, дуслар, без сезнең белән саубулашабыз. Яхшы, матур җырлар тыңлап яшәргә насыйп булсын. Сау булыгыз, дуслар.